генә безнең Мөслимдә зур конференция узды. Һәм шушы фәнни конференциягә без төбәкчеләр инде бер җыентык әзерләдек. Бер тамырдан уртак язмыштан без дип. Бу җыентыкка махсус Халидә Галимовадан ул инде Мөслим кызы буларак, чакмак кызы буларак бер шигырен язып бирде. Мен шул шигырьне укып китәсем килә. Сагыну. Ак өстеннән шо акчарлаклар, сәлам юллап зифа камышка, сөйлим әле сирем талларыма, түзеп булмый сагыну сагышка. Кендек каным тамган ак биләүне, әнекәем ыкта югандыр, тал бишеккә тирәткәндә әби бәхет теләп дуга кылгандыр. Тәүге тәпи баскан яшел ширәм, каз бәпкәсе үскән суюлы, балачакның якты хатирәсе гөрләп торган Мөслим сабан туе, онытылмас истә тора һәр чак, аръяктагы печән эшләре, төшләремә керә кай төннәрдә, яңа чапкан үлән исләре, пар силәгән асып көянтәгә, суга төшә иде киленнәр, ат эшелгән, су кергән чакларны, сагынып искә алмый соң кемнәр, ак буенда үскән, Гыдрә таулар сәждә кылып суга иелгән, шушы якның балалары нигә китеп читкә сибелгән, аксулары инде кире акмас, балачакта үткән яшьлеккә, бер суларга ике киреп булмый, өмет баклап яшик киләчәккә. Бу шигырь искиткеч менә безнең җыентыкны бизәде һәм инде шундый авыллар турында социаль мөһим әйберләрне дә күтәрә. Рәхмәт Халидә Галимовага. Мәхәббәт турында бер шигырь сөйләмәле турында. Мәхәббәтем ташы ярларыннан, йөрәгемнән тама инде кан, алларына килеп тезләнсәм дә, әйләнеп тә бакмас яраткан. Сөймәгән яр, син үпкәләмә, әйтмә миңа юк дип синдә җан. Алларыма килеп тезләнсәң дә, торгызырмын, ләкин яратмам. Гомер җәем узып бара икән, мин һаман шулай исәрмен. Хыялымда җылы җилләр булып, чәчләреңнән сыйпап исәмен, кышларын, кар кызларын көнлим, куналар бит синең керфеккә, шул керфеккә кунып эресәм дә, үкенмәмен кебек бөртек тә. Җәйләр тагын узып бара икән, бакчаларда алма коела, нигә икән шушы исәр яшьлек, бер дә узмас кебек тоела. Яшьлегемә кайтып барам әле, туган якка, туган авылга. Янкеләр шаулап каршы ала, алар да бит мине сагына. Сәлам юллап күзләр тәрәзәләр, карап кала үткән чагында. Морҗалардан чыккан төтене дә туган итеп килеп сарыла. Су буена төшкән сукмакларда кышытканнар кала шаярып. Балачакның шуклыклары шунда искә төшә тагын яңарып. Әремнәрнең исе якын җанга, яшьлекләрне искә төшерә. Ничә тапкыр уятты шул мине, әрем исе кереп төшемә. Яшьлегемә кайтып барам әле, хатирәләр барлап күңелдә. Әллә төтен исе, әллә юл тузаны, никтер яшьләр тула күземә. Тәрәзәгә бәрелгән таш, шып итте дә тавыш бирде, таш тиде пыялага. Мин капландым тәрәзәгә, тап булдым матурлыкка. Койма буенда яшь егет, басып тора елмаеп, мине күргәч, батыр егет, башын иде оялып. Ялгыз таш ырыткан егет, тутап тәрәзәләрне, белеп торам, күрше кызы, көтеп тора егетне. Тәрәзәгә бәрелгән таш, тидеме йөрәгемә, күңелемнең сыкраулары үтә шул үзәгемә. Күңелләрем яшәрделәр, күргәч бу матурлыкны, искә төште лә яшьлегем, күреп шундый бәхетне. Минем дә шулай яшьлегем, көтеп торадыр сыман, чакырып егетем янына, тәрәз җирдәдер сыман. Икәү чыгып сахраларга, чәчәкләр җыя идек. Чәчәкләрдән тәкъя үреп, башларга кия идек. Еракларга, ерак офыкка без карап тора идек. Кулларны кулга тотышып, вәгъдәләр бирә идек. Кайда калды яшьлегебез, рәхәтләнеп йөрүләр, дәртләнеп бергә эшләүләр, яратышып сөюләр. Хәзер егетем тәрәз читми, яши ул янәшәмдә. Яшьлегем никтер барыбер сагындыра кай чакта. Кайткан кебек булдым мин үткән яшьлекләремә. Тәрәзәгә бәрелгән таш тиде шул йөрәгемә. Җәй башында ак кар ява дисәм, ялгышканмын икән.
Тупыл мамыклары бии-бии, ява җиргә күктән. Салмак кына бөтерелә алар, ак бизәкләр үреп. Җылы җәйнең хозур бер мәлендә җирне акка төреп. Ява икән, ява бирсен әйдә. Бер зыянын күрмим. Хыялымда шыгыр-шыгыр аппак кардан атлап йөрим. Хыялларны чынга ашырырга күп тә кирәк түгел. Җәйләрдә дә кайчак бүгенгедәй аклык теле күңел. Хәерле көн, дуслар. Без яшь чакта компьютерлар, телефоннар юк иде. Менә без кызыклы уеннар белән һәрвакыт уйныйдык. Менә гади генә сәрби агачыннан да без сызгылар ясап сызгырта идек. Аның өчен сәрбинең белән чыккан үзенең мен аласың җимешен һәм аның яртылар изәсең һәм иченнән орлыгын аласың. Менә орлыгын аласың, орлыкларын куеп бетерәсең вә шуны кабып сызгыртасың.